Соқады Тамақ авылы 1864 елдан алып 1930 елга тиклем олы төйдәге була. Кантондар олыстары бетерелгәс 1932 елда Кандыра һәм Туймазы райондары оештырыла. 1956 елда улар кушыла. Соқады Тамақ авылы хакында беренче мәртәбә искә алына 1750 елларда. Әй буендагы Троицкий өязеннән күчеп килгән башкортлар, җир эзләп килгәннәр дә алар коренной башкортлар алып булганнар алар. Мал туарларын осарарга, тирлекләрен осарарга урын эзләп, көтүлекләр эзләп, җәйләүгә яшәргә урын эзләп килгәннәр. Типтәрләр түгел, типтәрләр аларга менә Казан ягыннан килгән татарлар типтәрләр, ә булар коренной башкортлар. Уйд олысынан сыгып китеп си турында төпләнһә лә әйлеләре типтәр катламына күсмәгән. Әдһәм агай Ибраһимов 1956 елда туган авылның тарихы менән кызыксына башлай. Башкорт дәүләт университетының география факультетында укыганда Соқады Тамақ тарихы турында курс эше яда. Ата-бабаларының тарихын өйрәнә. 2000 елда нәсел шәҗәрәһен төзи. 2000 елны государственный алган справка бар. Ана шул справкада минем 7 буын, 8 буын язылган. Беренче безнең бабай менә Абдулкарим булган, Бикбау булган, Бикбай булган, Биккул, Имангул, Җиһангул, менә бу Җиһангул кар. Аннан соң Хисаметтин минем әтием, минем улым. Менә 9 буын менә монда. Бу карт 1850 елга, 1935 елга хәтле крепкий урта хәлле крестьян булган авылда. Ул нык бай булмаган, но ул урта хәлле, уртача әйбәт тормышлы крестьян булган. Ул вакытта һәр вакытта ул төрле һөнәр иясе, крандасларны, яхшы шаналарны, камыт төшегән, дилбегә эшләяларны, крандасларны, шуннан соң кашовка шараларны үзе эшләгән бәләме базарына итеп саткан. Соқады Тамаққа Әдһәм Алатай Ибраһимовтың Абделкәрим бабаһы күсеп килгән. Тимәк, Каңлы ерендә әйлеләрнең 9нчы буыны көн итә. Менә булар барысы да государственный архивтан алынган данлар. Ул вакытта бит элек ятелләр эшләгән, ир бала үзенең 7 буынын белергә тиеш дип. Менә безнең Хусаинов Низаметтин дигән бабай була торган, улы яшьтә кеше инде. Ул менә безнең әйтем, шәҗәрә бармысың дигәч, безнең шәҗәрә булган, эт тиресенә язылган шәҗәрә булган безнең диде. Ул шәҗәрәне нишләптер шул советлар буласы заманында, шул революция елларында югалтканнар. Тауган авылы турында үз китап язган Әдһәм Алатай Ибраһимов райондагы тауган якты өйрәнүчеләре менән тыгыз бәйләнеш тота. Улар авылдар арасында тауган тумасалык ептәрен барлай, архивтардан мәгълүмат ия. Әдһәм Алатай Тукай авыл китапханаһы оештырган сараларда катнаша. Шәҗәрә төзүдә ярдәмче ул. Минем бабамның җире әлеге Буздак районында Капей Кубово авылы бар. Әлдә бар ул авыл. Исән. Ана шул авыллар яныннан башлап булган аның җирләре. Минем бабамның авылда беренче мәртәбә алган молотилка, атлар белән ат җигеп әйләндерә торган молотилка ашлык суктыра торган. Менә шушы молотилка 1940-41, 45 елларны колхозның ашлыгын суктырды безнең ындыр табагында. Аңа шул минем бабамның Җиһангулдан калган молотилка белән. Ул чакта бит авылларда күбесендә только сука булган, ул сукада урта хәлләрдә генә. Касандыр Троицк өяде әйле олысынан килеп, Каңлы олысы биләмәләрендә төпләнгән башкортларның тарихы бик тә кызыклы һәм мавыктыргыз. Әйлеләрнең был яктарга касан күсеп килүе анык кына билдәле түгел. Күпмелер вакыттан һуң ердәр кытылгас кайһылары туган яктарына кире әйләнеп кайткан. Мәсәлән, әйле олысының Тугыдлы авылыннан Балтайга күсенгән башкортлар адак үз ердәренә кире кайта. Бұл авылдар арасында генетик бәйләнеш әлегә тиклем ныклап өйрәнелмәгән. Бұл тарих ошо авылдарда яшәгән туган якты өйрәнүчеләрнең игътибарын көтә.